Хәерле кич. Хәерле кич. Кемдәдер хәерле көндер бәлки. Ничек кенә булса да барчагызга да исәнмесез. Без бүген туры эфирга чыгабыз. Әти блогерлар проекты кысаларында Ринат белән көтәбез. О, Ринат, сәлам. Так. Беләсеңме? Ага, все, беләсең. Беләсең икән. Татар малай белән, ул безнең беренче татар блогеры. Аның исеме Ринат, хәзер үзе дә сөйләп китер үзе турында. Туры эфирга. Хәерле кичләр. Сәлам, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләрең? Мин ишетеләмме, күренәмме? Ничек сиңа? Так, сез күренәсез, э, ну менә тавышыгыз теге артка кала. Ага. Ну, менә хәзер әйбәт. Все, хәзер әйбәт. Все, туп-туры эфир. Ок. Все. Ярар. Исәнмесез, Ринат. Хәерле кич тагын бер тапкыр. Мин инде укучылар белән исәнләшкән идем. Әйе. Сезгә аңлатып китәсем килә безнең ничек буласын, техник моментларны, таймингны хәзер билгелибез, әйме? Һәм инде әкрен генә сөйләшә башларбыз. Әти блогерлар исемле проект бар безнең. Ул безнең күптән түгел генә барлыкка килде. Яңа елдан соң без аны башлап җибәрдек. Нәкъ Балалар күпере аккаунтында ни өчен? Чөнки балалар журналының Инстаграм әниләр утыралар һәм инде әлбәттә әти-әниләр бер-берсе белән уртаклашалар, үзләренең киңәшләре белән, үзләренең тәҗрибәләре белән. Инде бүгенге заманда интернетта башка күз алдына китерә алмыйбыз тормышыбызны. Шуңа күрә без Инстаграм сәхифәбезне дә бик яхшы итеп кенә э, алып барабыз һәм үстерергә тырышабыз. Һәм инде менә нәкъ э, безнең кебек үк Инстаграмда сәхифәләрен булдырып, алай гына да түгел, сәхифәне булдырып, аны уңышлы сәхифә дәрәҗәсенә күтәргән һәм шул ук вакытта әти булган кешеләр белән аралашып сөйләшәбез. Безнең якынча 30-40 минут вакытыбыз бар. 40 ул инде максимум 30 дип әйтәм. Чөнки шулай, чөнки һәр кешенең эше бар, шулай бит, сезнең дә вакытыгызны аласыз. Һәм инде менә безгә кешеләр кушылып кушылалар да чыгалар да, без аннары соңыннан сәхифәне ИГТВда әңгәмәне ИГТВда саклап калдырабыз һәм аны кереп карап булачак. Шулай ук без аны социаль челтәрләргә, башка социаль челтәрләргә дә урнаштырачакбыз. Вот. Сораулар килсә, сорауларга җавап биреп барабыз. Алар күренә, сиңа да күренә, миңа да күренә, шулай бит? Әйе, әйе. Сезгә менә комментарийга язып, Әти блогерлар проекты дип э, закрепить итәргә кирәк, кешеләр сорамас өчен. Чөнки минем һәм подписчиклар кереп сораячаклар, бу нәрсә, бу нәрсә дип. Шуңа күрә текстта яз. Эшли, мин аны эшли белсәм, мин аны обязательно эшли. Хәзер менә мин сезгә өйрәтәм. Хәзер языгыз әти блогер проекты дип. Так. И аннан соң менә аны җибәрегез һәм җибәргән комментариегезгә басып, прикрепить дигән значок чыгачак. Әти блогерлар... комментарий, по-моему. Опубликовать. Әйе. Хәзер шуңа яңадан басам. Әйе, и прикрепить комментарий чыктымы? Чыкмады. Ул кайдан чыгарга тиеш? Уң яктамы, сул якта? Мин шул җибәргән әйбергә басаммы? Әйе, әйе, басарга тиешсез, и шунда прикрепить, э, ну, комментарий дип чыга. Ну, ярар, ничего страшного. Ярар. А, юк, чыкмады. Ну, язуы чыкты, прикрепить чык, комментарий чыкмады. Может, берәр нинди проблема бар. Ярар. Аңларлар, аңлашырлар. Әйе. Башлыйбызмы? Ринат, мин син дип әйтсәм буламы? Ә, әлбәттә. Все, ок. Ринат, иң беренче сорау. Күптән кызыксындыра инде. Ул мине аны берничә тапкыр биргәннәрдер дә инде, менә шулай бит. Син безнең иң беренче татар блогеры дип әйтәбез. Беренче булганда, ул бит инде гомумән беренче барган кешегә, кайсы гына эштә булса да, бөтен теге михнәте дә, рәхәте дә шуңа дип әйтим әле. Чөнки син әле моны белмисең, моның нәрсә икәнен белмисең, ләкин син алга таба барасың. Нәрсә этәрде сине моңа? Бу махсус уйланылган эш идеме, әллә ялгыш килеп чыктымы? Кыскача гына сөйләп китсәң безгә. Кыскача гына сөйләп китәм. Э, минем язучыларым бу хикәяне белә инде, историяне, әйме. Иң беренчедән, э, төзәтеп китәм, мин гел үземне әйтәм, мин иң беренче татар инста-блогеры. Чөнки беренче татар блогерлары алар бар. Элеккечә ютубта алып баралар иде Фәрхәт һәм Фәрхәт, әйме. Тагын ВКонтактеда төркемнәр бар иде, аларын да блогер дип әйтеп була, чөнки алар кызыклы татар контентын ясадылар. Мин үземне инде иң беренче татар инста-блогеры дип әйтәм. Теге именно Инстаграмда танылып киткән, татарча сөйләшеп, аралашып хәзерге вакытта алып бара торган блогер булам инде мин. 5 ел элек төркемне алып бара башладым, 2015 елда була инде декабрь аенда. Бер дә уйланмыйча, чөнки мин гомумән үземне ничектер күрсәтергә уйламыйдыр инде. Мин теге публичный кеше түгел, гади кеше. Мин авыл турында инста, фотолар керткән идем, шәһәр турында, мин бит Түбән Кама малае. Шулай куеп-куеп, юмор видеоларын куеп бер төркемгә кеше кызыксына башлады. Бу төркемне кем алып бара, бик кызык алып барасың, үзең турында сөйлә әле дип. Ул төркемнең исеме Татар комеди дип аталадыр, Татар комеди. Анда инде шул теге кызыклы юмор. Юмор фотолар, видеолары. Чөнки мин позитив кеше, позитивны яратам. Шуннан соң инде менә алып бара башлагач, кешегә кызык, чөнки мин бөтен кешегә җавап бирәм комментарида, аралашабыз, сөйләшәбез. Кем соң ул? Кто за кадром? Русча әйтмешли. Күп кеше кыз дип белделәр, чөнки мин гел теге позитив видеолар, смайликлар, йөрәкләр җибәрәм. Юк, мәйтәм, мин малай, исемем Ринат, шулай-шулай, фәлән тегән. Авылны яратам, тегеләй былай дип инде. Шәһәр Түбән Камалай, Казанда торам. Әйдә әле, Ринат, тормышың турында сөйлә дип миңа яза башладылар. Шуннан соң инде үземне төшереп, ниндидер минем дәресләр дә бар иде, татар теле дәресе дип мин берәр нәрсә күрәм дә инде. Мәсәлән, машинада барам. Бүген без бөке сүзен өйрәнәбез. Пробка, бөке. Менә шулай ул минем 10 дәрес булды минем. Шуннан соң инде аңладым, так, монтаж ясарга өйрәнергә кирәк дип. Приложениеләр күчердем, монтаж ясый башладым. Шуннан соң кеше кызыгып, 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 инде авылларга барып, анда репортажлар төшереп, менә шулай блогерга блогер булдым. Димәк, син синең максатың булган, димәк, шулай бит? Син теге тик торганда гына иртә белән танылган кеше булып уянмагансың Инстаграмда. Син махсус төркем ясап, махсус үз өстеңдә эшләп дип аңлыйм инде мин, ниндидер яңа күнекмәләр булдырып, үзеңә махсус эшләгәнсең. Бик дөрес, әйе. Ул теге күктән нәрсә төшкән түгел, ләкин алып теге, ну менә бер уйламыйча инде. Аннан соң гына инде мин уйлый башладым. Так, танылып китсәм, миңа теге мин бит анда минем икенче аккаунт исеме иде. Мәйтәм, так, танылып китсәм, миңа бит берәр шундый исем кирәк. Карарым әйтәм, татар малай булыйм әле. Татар малай дигән исем теге, ну, үземә уйлап чыгардым. Уйлап чыгардым дип, аны уйлап чыгару авыр түгел инде, ну менә теге. Тәхәллүс дип әйтик инде. Шулай бит, псевдоним кебек. Әйе, псевдоним, әйе. Хәзер дә күп кеше минем исемне белми, фамилияне белмиләр, гел татар малае дип эндәшәләр. Миңа ул вообще, ул миңа зур байлык. Чөнки менә авылда барсаң да, шәһәрдә барсаң да, ерактан кычкыралар, сәлам, татар малай дип. Ул прямо йөрәккә шулай җылы була. Аннан соң гына инде иң беренче адым ясаганда уйланмыйча, аннан соң инде чынлап та уйланып, танылып китсәм, былай булса, тегеләй булса, уже өйрәнә, өйрәнә, менә шулай блогер булдым. Һәм синең шушы тырышлыкларыңны, шушы эшләреңне күреп, син премия дә алдың, шулай бит? Татар блогерлары. Әйе, әйе. Былтыр булды ул Интер Интер журналы, Enter журналы үткәрде. Күп кеше, күп шундый популяр блогерлар булды. Дөрес әйткәндә, мондый тавыш бирүләр күп иде, голосованиелар. Күп журналлар үткәрде. Ни өчендер менә монысында җиңәсем килде. Но мин гомумән катнашмыйм, гомумән сториска куймыйм, минем өчен тавыш бирегез дип. Чөнки мин гел әйтәм, менә ничек кем җиңә, шул җиңә дип инде. Ә ләкин хә бу тормышта аңлыйсың, үзеңнең аудиторияңне өндәмәсәң, әйтмәсәң, монда тавыш бирергә кирәк дип. Ул теге җиңә алмыйсың. Шуңа күрә әйтәм, ярам әйтәм. Монысын җиңәм дә, анысын тынычланам, күңел тыныч була. Менә. Югалып алдың. Монысын җиңәм дә аннары? Монысын җиңәм дә, аннан соң тынычланып калам дим. Ну, мондый актив, ну, бу теге ничек дип әйтим, андый конкурсларда катнашмыйм. Менә хәзер, мәсәлән, шулай бәлки әйтергә ярамыйдыр микән, берничә проект, берничә сайтта, берничә телеканалда тавыш бирү, шундый топ булачак. Топ блогерларны теге тавыш бирми, анда жюри. То есть миңа ул менә болай, мин жюри булсам, миңа күңел тыныч. Понятно. Димәк, инде син җиңдең, үз максатыңа ирештең, булды. Хәзер үз блогыңны дәвам итәсең, әкрен генә җыйнап. Әйе. Хәзер күңел тыныч. Аха, син бит инде блог белән генә шөгыльләнмисеңдер. Синең төп эшең дә бардыр бит инде, әйеме? Син белгечлегең буенча кем? Мин, минем ике образование, берсе юридическая, берсе банковская школа. Кызганычка каршы, менә юридический белән эшли алмадым мин. Банковская школа по специализация буенча эшләдем өч банкта. Хәзерге вакытта мин эшлим О Фактор будущего дигән организациядә SMM SMM. белән бәйле эш минем. То есть как раз и блогерство, и СММ миңа булыша инде. Эшлим мин шунда. 6 ел була. Димәк, синең блог алып баруың, блогер булуың хәзерге көндә эшләгән һөнәрең белән дә бәйле булып чыга. Син нәкъ менә шушыны, шушы тәҗрибәне бүгенге көндә үз эшеңдә кулланасың, шулай бит? Бик дөрес, әйе, бик дөрес. Без мәктәпне тәмамлаганда, әлбәттә, андый белгечлек тә булмагандыр әле, СММ, ул бит әле яңа профессия дип әйтәбез, яңа һөнәр. Һәм инде, әлбәттә, анда нәкъ менә синең кебек тере, то есть живой блог алып бара дип әйтәм инде мин. Тере блог булган кешеләр генә эшли ала торгандыр, сыйфатлы итеп дип әйтүем инде. Сиңа ярдәм итә? Беләсезме, менә ул SMM, SMM, SMM бер ул әйме? Ул бит күп нәрсә бәйле, маркетинг, реклама, анда теге күп нәрсә ул. Булыр алдыннан 2 ел үзем өйрәндем аны. Менә мәсәлән, мин Түбән Камада яшәдем, икенче эштә эшләдем. Мин үзем укыдым, китаплар укыдым, интернетта укыдым. Ну, ничек дип әйтим, мин аны бер дә уйламыйча, миңа кыз, теге, бер дә уйламыйча укыдым инде мин аны. Просто мин аның белән кызыксындым, нәрсә килеп чыгасын уйламадым да. То есть мин миңа просто кызык иде ул, маркетинг. То есть беренче исемем түгел, маркетинг миңа ошыйдыр. Ул бит кызык нәрсә теге, кызык рекламалар сатты теге, менә продвижение личности, менә шундый әйберләр теге, кызыгып, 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 менә шундый әйбергә барлыкка килде. То есть ул сразу теге, менә кеше уйлый, эй, раз блогер булдым, вообще шул блогер булып әзерләнү минем бер шул 2-3 ел булгандыр. Менә даже минем ВКонтактеда видеолар бар. Мин шаккатам. Мин, мин әйтәм, 7 ел элек төшергәнем икән шундый кызык видеолар. Үземә дә менә матур видеолар төшереп, монтаж ясап төшергән булганым икән. Мин аны хәзер генә күрәм, что мин уже тогда нәрсәдер төшердем. Просто площадка юк, площадка. Площадка. Менә аннан соң инде Инстаграм, Инстаграм килеп чыкты. Димәк инде, шулай дип әйтергә мөмкиндер инде. Син эшеңне түгел, эш сине тапкан дип. То есть каяндыр эштән ниндидер синең үзеңнең эчке чакыруың буенча килеп, син шушы өлкәгә килеп кергәнсең. Шулаймы? Әйе, бик дөрес. Менә монда бер сорау бар. Так, сәлам, исәнмесез, исәнмесез, исәнмесез. Әйе, аңлап нәрсә дигәннәр? Аңламадым, блогердан башка кем булып эшлисез дигән. Әйе, SMM это социомедиа маркетинг. То есть менә социаль челтәрләрдә, мәсәлән, мисал дип әйтеп китерим инде. Мәсәлән, берәр кибет бар, мин шул кибетнең, мәсәлән, аккаунтын алып барам. Мин аларга интернет аша әйберләр сатырга булышам, Инстаграм аша, төрле социаль челтәрләр аша. То есть все связано с интернетом, аны удаленно да эшләп була. Надеюсь, все понятно аңлаткандыр. Минемчә аңлашылган. Анда өзелеп алды әз генә синең әйткәндә, бәлки шуңа күрә аңламый калганнардыр. Ә болай барысы да аңлашылды. Социаль челтәрләр турында сөйләп киткәч, Ринат, яңа социаль челтәр турында, Клабхаус турында әйтәм инде мин хәзер. Ишеттеңме, анда кердеңме? Фикерең ничек? Менә нигәдер бүген, әйтәм, бу сорауны да бирерләр. Кичә уйладым мин аны. Кереп таптым аны әйме, теркәлә алмадым. Хәзер безнең бит бар Android, iOS теге кем? Бар Android, бар iOS, теге айфоннар. Android Androidта бар микән андый приложение? Мин эзләп карадым. Юк, Androidта юк, разработкада. Хәзергә iOS-та гына ул. Все, аңладым. Шуңа күрә мин керә алмадым, тапмадым инде мин аны. Әйтәм, ярар. Вот, то есть минем Android, шуңа күрә мин керә алмадым. Бу төр, бу социаль челтәрнең минем аңлавымча ничектер аралашасың, туры эфирга кереп ничектер нәрсәдер, вот пока мин аны не пощупал әле менә. Мин аны 5 көн элек кем кемдер күрдем инде, кемнеңдер сторисында күрдем. Мин киттем Клабхауска дип. И аннан соң инде уже кешеләр куя башлады, аңлаша башладым, әйтәм, ниндидер яңа социаль төркем бугай дип. Әле пока без понятий. Хорошо, ладно. Ә менә TikTok бит инде бик күптәнге социаль челтәр. Бездә күптән бар бит инде. Менә моңа караш ничек? Төрле караш бар TikTokка. Инста хәзер бит инде ул Инстаграмда үтеп узып киткән дип әйтәләр, үсеше буенча, әйме? Кайбер күрсәткечләр буенча. Син үзең анда бармы? Мин TikTokта бар. Беләсезме, чынлап та TikTokка менә аны кайбер ел дип. Аңа точно бер 6-7 ел барды тоже TikTokка. Ул постоянно навязчивый рекламасы белән, постоянно менә хәзер истә минем гел гел реклама чыга ди, TikTok, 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 TikTok. Керәсең, ниндидер балалар, мин әйтәм, ну, без бит инде олы, мәсәлән, миңа 35 яшь, мин әйтәм, ниндидер балалар әйбере дип, әйме? И аннан соң менә шулай раз, И выстрелы. Скорее всего, шул менә ана әле үтәргече пандемия дә булды, чөнки кеше күбрәк өйдә утыра, нәрсә эшләргә белмиләр. И аннан соң ТикТокның грамотный әйбере бер приложениедә бөтен нәрсә эшләп була. Мәсәлән, шул монтажны ясап, тавыш кертеп, битне үзгәртеп. А бит Инстаграмда андый нәрсә юк иде элек. Хәзер бар инде менә сторисларда битләрне үзгәртә торган. Анда бөтенесе все скопом, бөтен приложение бер приложениедә иде. Ул бик грамотно ясалган нәрсә. Карашым нинди? Менә ТикТокта алып баручылар минем белән килешәләр, алар үзләре дә әйтәләр, әлегә 100 мең, 150 мең булса да подписчиклар, әйме, акча эшләп булмый блогерларга. Ул менә бик теге для монетизации пока тяжелая площадка. Миллионнар булса, үзең танылган кеше булса, реклама ясап була. Ну, әлегә менә анда бик акча эшләп булмый, шуңа күрә шуңа күрә ничек дип әйтим соң инде? Инстаграмда гына татар Инстаграмда гына эшлибез, но минем бар анда төркем, мин үземне алып барам, төшергән, карап барам. Чөнки ул тренды, тренды, әйме. Ну, беләсезме, нинди момент бар? Андагы менә ничек дип атар ул системаны. То есть анда непонятно, вот берәр видео кертәсең, ул может хайпануть. Берәр А может нет. Уйлама- Аңлаш... Әйе. Алгоритмнары аңлашылмый әлегә. Менә шул сүз, әйе, әйе. А менә Инстаграмны белгәч, мин беләм, что менә бу видео 100% просмотрлар булачак, 100% кеше аңа ошатачак. То есть мин аны уже, Инстаграмны уже беләсең, уже прям от и до. А ТикТок пока просто лес дрим. Миңа. Рәхмәт, бик зур, Ренат. Ренат, тормышыгызда зур үзгәреш булды бит инде. Син хәзер әти, шуңа күрә дә нәкъ менә әти блогер дип әйтәбез. Әле сез ничә ай балагызга, кечкенә бит әле, әйме? Безгә 5 ай булды, 4 февральдә. 5 ай. Ну, 5 айда инде әз генә теге карап йөреп, инде үрмәли дә башлагандыр, әйме, теге әз генә инде әйләнеп, шайтып йөри. Әйе, әти әйтмешли, теге кеше рәтенә керәсең, кеше битенә керәсең дип, үрмәләвен үрмәләми әле, но әйләнеп, карап, уже менә теге әйбер тотып, нәрсәдер шыдыртап, уже теге кызык инде, уже кызык. Телефон тотамысың, телефон? Телефон тотмый, но менә үзебез сизәбез, телефонны аласың икән, уже былай муенын былай борып, карый ала менә шулай теге, уже аңа кызык, ул аңлый теге телефоның бик кызык икән, чөнки без гел телефонда. Әйе, менә нәрсәдер бар анда дип. Ярар, рәхмәт, бик зур. Ә син ничек уйлыйсың? Әйтегез әле, күпме бәя тора продвижение сайта? Монда коммерческий предложение килә башлады сиңа. Так, мин сайтлар белән шөгыльләнмим, мин социаль челтәрләр белән эшлим, әйме? Нәрсә дип әйтәсе килә, менә алып барасыгыз килсә, моңа аерым кеше кирәк. Моны үзегез бер теге үзегез бизнес белән шөгыльләнәсез икән, моңа аерым кеше кирәк. Белә торган белгечле кеше. Шуңа күрә лучше делегировать и аерым кеше алырга аның өчен. А теге сайтны белмим, мин сайт белән шөгыльләнмим. Ә үзеңнең блогыңны үзең алып барасың, шулаймы? Әлбәттә, әлбәттә, ие. Ә шундый фикер туганы бармы, русча алып барырга кирәк дип? Или бәлки русча алып барган вакытларың булгандыр синең ниндидер? Русча алып барган юк, русча татарча алып барганда опрос ясаганым бар. Менә минем дуслар арасында руслар да бар бит, алар миңа язылган, алар миңа лайклар да куя, аңламасалар да барыбер хөрмәт итеп язылган, лайклар куя. Тәрҗемә итергә. Берничә постлар тәрҗемә иттем мин, мәсәлән, татарча, аннан соң русча. Аннан соң аңладым, ул зур эш. Чөнки аның теге татарча да язарга кирәк, аннан соң русча тәрҗемә итергә. Ул глобальная работа. Аннан соң инде әйттем подписчикларга, кирәк икән кемгә аңлаешлы, аңламыйсыз икән, миңа языгыз, мин сезгә тәрҗемә итермен, комментарийда язармын дип аерым. Шуңа күрә кеше мине әйт, әй, бер интервью биргән бар инде. Мин үземнең имиджының корбаны дип, заложник своего имиджа. Чөнки мин беренче русча сөйләш, если я начну разговаривать на русском, бик дөрес менә нәрсә дип язганнар. Русча алып баргач, татар малай булмас бит. Әйе, шулай дип язалар. Ләкин мин аларга язам. Мин әйтәм, русча әйтим әле. Понятно, я знаю татарский язык, я пишу татарский язык, я стараюсь продвигать его в социальных сетях, но хочется, чтобы и русскоязычные знали о нас, о татарах. То есть это же, как ты станешь известным во всем мире, если ты будешь говорить на татарском? Соответственно, можно и на русском говорить, чтобы весь мир знал о нас, татарах. Шуңа да карамастан, мине сразу чукып алалар, давай, татарча сөйләш дип. Ну, хәзер инде более-менее лояльно аңлыйлар, аңлыйлар. Ну, күбрәк татарча алып барам инде. Но андый уйлар бар. Мәсәлән, менә YouTube'та минем ачасы килә канал. Минем бар инде үзем Татармала дигән канал. Но шундый бер, может быть, проекты аерым ашарга әзерләү. То есть татарская кухня, но на русском языке буду рассказывать. То есть там готовлю шпишмак и говорю, вот готовлю шпишмак, национальная татарская кухня. То есть продвигать татарскую культуру там через еду в Ютубе. Надеюсь, аңлар, аңларлар. Еще на английском можно, тогда вообще будет во всем мире, да? Можно будет. Әйе, мин мин әле әйтәм, аның кытаен белсә, кытайны сөйләшер идем. Ну, мин английчасын белмим, шуңа күрә. То есть, менә шундый уйлар бар. Мгм. Ринат, үзеңнең, әлбәттә, безнең тормыш бик тиз үзгәрә торган хәзер. Берничек тә шул ук 10 ел элек әле без Инстаграмның шул дәрәҗәдә үсеш алыр дип уйламаган идек. Менә хәзер Клабхаус килеп чыкты. Бәлки без каядыр бер 2-3 елдан синең белән Клабхауста сөйләшеп утырырбыз, Инстаграмга бөтенләй кермичә, әйме? Бу шундый өлкә, монда бернинди максатлар да куюы авыррак, ниндидер киләчәктә нәрсә булыр микән дип тә соравы авыррак. Шулай да сорап карыйм әле синнән. Үзеңнең блогыңны, ну, 3 ел булсын инде, 3 ел бик зур отрезок түгел. 3 елдан соң ничек күрәсең, ничек булыр микән ул? Менә синең фаразларың ничек? Син бу өлкәдә барыбыздан да күбрәк эшләүче, тәҗрибәң иң күп булган кеше буларак сорыйм синнән. Инстаграм турында сүз бара. Әйе, әйе. Инстаграм белән нәрсә буламы? Или мин алып барырмын микән? Минем тормыш ничек? Синең блогың 3 елдан соң нинди булыр микән? Так, минем блогым шулай ук булачак, ләкин мин төрле-төрле проектлар кертергә тырышам. Хәзер әле менә ул бит үзгәреп тора. Өч ел элек менә мин сәяхәт итеп йөрдем, авылларда төшереп йөрдем, әйме хәзер мөмкинлек ял көне генә барырга, ял көне ял көне генә төшерәм. Аннан соң бит Инстаграмда үзгәрә. Элек туры эфир юк иде, мәсәлән, Инстаграмда, әйме? Элек Инстаграмда видеолар 15 секунд иде, хәзер 1 минут, хәзер 10 минут кертеп була. Хәзер туры эфир бар. Хәзер сторислар килеп чыкты. Бәлки тагын бер нәрсә уйлап чыгаралар, әйме? Маскалар килеп чыкты, ул һәр чак үзгәрә. Опрослар ясыйм мин. Менә кеше күбрәк нәрсә карый? 90% кеше сторисны карый. Ул постны карый, ну, күбрәк сторислар карый. Мәсәлән, менә мин могу вообще постлар куймаска. Но барыбер шулай ук актив булачак, барыбер шулай статистика булачак. Күбрәк акча стористан эшлибез. Шуңа күрә 3 елда бары тик нәрсә дип әйтим соң? Шулай ук алып барам мин. Чөнки һәр социаль челтәрнең үзенең яше бар, яше бар. Фейсбукта хаман бит алып баралар анда, анда Твиттерда бар, кешеләр алып баралар, әйме. Телеграмда карыйлар. То есть үз кешесе бар, кемгә ошый. Одноклассника, Одноклассникта бар, үләм-үләм ди, барыбер аны кеше карый. Кайсыдыр илдә ул бик популяр, мәсәлән, анда Казахстанда, по-моему, Үзбекстанда, анда вообще популяр ул. Шуңа күрә шулай ук алып барырмын дип уйлыйм. Ләкин инде төрле-төрле кызык әйберләр тагын кертергә тырышам инде. Менә ул вакытына карап инде. Менә пандемия булды, өйдә утырдык. Вроде, ничек дип әйтим, вроде спад булырга тиеш, чөнки бер җиргә чыкмыйсың. Ә киресенчә, кеше интернетта утыра, кеше аралаша, кеше вакыт табып, информация интернеттан ала. Шулай да менә әйттем бит YouTube турында. Барыбер дә икенче икенче социаль челтәрләр чеметеп-чеметеп алырга кирәк, анда да үсергә кирәк дип уйлыйм. Чөнки, мәсәлән, YouTube'та просмотрлар белән акча эшләп була. Инстаграмда эшләп булмый. Барыбер менә надо, надо что-то пробовать дип әйтим инде русча. Төрле әйберләрне карарга кирәк. Моның өчен әлбәттә алып барачаксың, димәк, син блогерлык теге минем инде сорыйсым килә шулай, ул бит инде бик зур эш. Менә аны теге әйтүе генә рәхәт, менә Инстаграмда сәхифәм бар. Ул чыннан да бик зур эш. Менә бер-ике көн чыкмый торасың икән, все, считай, син уже анда син бөтен тормышыңны чыннан да күрсәтергә тиеш. Әлбәттә, тормышның зур өлеше читтә кала, мин аны беләм. Ләкин бу бик зур җаваплылык. Син әйткән бер сүзеңне, куйган бер рәсемеңне уйлап әйтергә тиеш. Туйдырмыймы менә бу? Кайвакыт бөтенләй телефонны диңгезгә атып ятасы гына килмиме? Әле беләсезме, ул бит әле татарча алып барырга кирәк. Күп алып, менә күп блогерлар бар. Алар алып баралар. Алар ничек уйлыйлар, менә потолок килде, все, мәсәлән, язучылар кушылмый. И все, уже русча сөйләшә башлыйлар, русча яза башлыйлар. Күп безнең татар блогерлар күп язмый. Менә элек хәйсә дә түгел инде. Менә болай алсагыз, кемнәр татар блогерлар күп итеп яза. Мин язам икән берәр пост, мин тырышам, менә бер күп итеп яздыра фикерләремне. Хәзер андый блогерлар юк күп яза торган. Алар элек тә юк иде инде. Шуңа күрә бу бик авыр эш. Эштә аннан соң әле психологически сүнмәскә, психологически, эй, татар татарча булып барып булмый, русчага күчәм дип менә шуны үзеңдә әйбер итмәскә инде теге. Не продать себя дип әйтимме соң инде, үзеңнең сатмаска инде. Татарча алып барасың икән, давай, брат, до конца дип әйтимме соң инде. Уже менә теге мин җаваплык, зур җаваплык миндә. Татар малаймы син? Менә язалар бит, син татар малай, татарча сөйләш. Әлбәттә, мин русча да сөйләшәм. Но инде менә блогны татар татарча алып барам дигәч, татарча яз, татарча алып бар. Карыйлармы, карамыйлармы, ошыймы, ошамыймы, барыбер теге, барыбер куй, иренмә, иртә белән торып, яса, эшлә дип, бу минем инде хә 5 ел менә шулай. Бу зур эш, бу зур эш. Беләсезме? Мин гел әйтә дирим, каян син вакыт табасың? Мин кайбер чакта мин иртән торам, кешегә җавап языр өчен, берәрсә куер өчен, мин аерым иртән тора дырыйм. То есть утром просыпался, чтобы выкладывать, что это же нонсенс, чтобы проснуться за час раньше, чтобы что-то выкладывать. Сәлам барыгызга. Ну, яраткан эшең бит инде, шулай бит. Шуңа күрә син Әйе, бу, беләсезме, эш дип, бу кайфовый эш. Син моңа уже ияләндең, синең элек, мәсәлән, мин монтаж ясаганда, минем шул 10 минутлык видеоны мин 2 сәгать, 3 сәгать монтаж ясый идем. Хәзер инде мин төшергәндә уже аерым сценарист кебек, режиссер кебек, аһа, монда былай әйткәннәр, аңлатырсыз, әмма нәрсә дип әйтүегез. Аерым беләсең, нәрсә төшерергә, нәрсә төшермәскә, менә моны төшерсәң ошатмаслар дип. И уже монтаж ясаганда җиңел. Син куйдың-куйдың, переход ясадың и уже куйдың. То есть уже пост итеп куйдың. Уже аерым беләсең, синдә уже икенче навыклар килеп чыга. Исән татарча малай булгач, без өйрәндек татарчага. Син татарча малай булгач, без өйрәндек татарчага дигәннәр. Син кешеләрне әле татар теленә дә өйрәтәсең икән бу аша. Андый, андыйлар күп, әйе, рәхмәт сезгә, андыйлар күп. Чит илдән караучылар бармы, Ренат? Язучылар бармы? Кайда? Чит илдән, чит илдә яшәүче татарлар. Бар, бар, бик күп. Беләсезме? Мин бит әле ничек менә әйтергә онытканмын, ничек танылып киттем. Мин яраткан җырым дигән флешмоб башладым, как раз 2016 елда. Башладым. Мине менә шулай халык поддержать итеп, җырлап-җырлап, китте аннан соң Америкада җырладылар. Ну, менә бөтен илләрдә, бөтен илләрдә җырладылар. Шуңа күрә хәзер дә мин, мәсәлән, Германия белән аралашам, Австралия белән аралашам, алар миңа директка язалар, күбрәк яраталар. Мәсәлән, мин куям онлайн Казан дип. Менә безнең хәзер Казан шулай. Миңа язалар, ой, Казанны сагындык, 20 ел булмады Казанда дип язалар. Күп кеше анда Армениядән күп кеше яза. Ринат, блогерлар бит инде хәзер подписчиклар белән дә очрашулар үткәрәләр, ниндидер шундый фан җыеннар оештыралар. Синдә булганы бармы андый очрашу, офлайн очрашу дип әйтәм инде? Булганы бар, очрашулар булганы бар. Элек туры эфирга да күбрәк керәдер имин әйме. Ләкин хәзер гаилә дә булгач, эштә бар бит әйме, кеше бит уйлый, эше юк дип әйме. Эштә булгач, гаилә янында буласы килә, кызым янында буласы килә, хатын янында буласы килә, ял булганда туганнар янына барасы килә, телефонны тотасы килми. Шуңа күрә, ну, шулай да шуңа да карамастан, очрашулар булса, файдалы булсын дип тырышам мин. Менә соңгы тапкыр без очрашканда, мин анда мин җыймадым инде, мин Рөстәм килгән иде, Рөстәм Нәбиев ул сораган иде, менә кеше җыя, кешеләр җыеласы килә, әйдә әле оештыр әле, менә таба әле урын дип табып, урын җыештырып, бөтенесен җыеп, менә ясадык без. Ә болай үзем җыйган бар бер 3 ел элек. Бер 20 21 20 25 кеше килгәндер. Кызык, но шулай ук этот, ничек дип әйтим соң инде. Аерым әзерләнергә кирәк аңа. Хәзер инде кеше мине белә бит инде. Шуңа күрә бөтенесе онлайн. Аңлашылды, рәхмәт. Син күп кенә Матбугат матбугат конференцияләрендә дә катнашасың. Теге сине чакыралар, шулай ук белгеч буларак та сөйләргә, аңлатырга, яшьләргә, әйме, ниндидер, ниндидер мастер-класслар үткәрергә. Ә син үзең блогерлык мәктәбен булдырыр идеңме үзеңнең? Ничек уйлыйсың, менә шундый уйлар юкмы? Тәкъдимнәр юкмы андый? Беләсезме, андый андый фикерләр бар иде минем. Без менә Идел яшьләр үзәге белән дә андый мәктәпне үткәрдек. Бик күңелле булды. Ләкин ничек дип әйтим соң? Монда менә былай гына итеп блогер булып булмый. Монда кешедән дә тора ул. Мәктәпне без менә мисал итеп, без бер мәктәпне үткәрдек. Без башта җыелдык. Бөтен блогерлар, татар блогерлар, күбесе инде, әйме. И аннан соң менә үзебез уйлый башладык. Нәрсә безгә кызык? Нәрсә без менә нинди информация бирә алабыз? Аннан соң аңладык. Ул һәрбер кеше тик үзеннән тора ул. Кемдер менә шуның белән танылып киткән икән, кемдер менә болай итә икән. Шуңа күрә монда теге менә мин кешеләр җыям дип, менә алар мине җыйдым, и все, алар менә чыгып киттеләр, бер-ике айдан соң блогер була дип. Ничего подобного. То есть алай булып булмый. Шуңа күрә мин мәктәпне максимум как консультация. То есть консультация, встреча с блогерами. Чөнки мин бар, беләм шундый кешеләр, күп кешеләр, алар мине карап, алар минем белән киңәшләшеп, алар танылып киттеләр, алар хәзер блогер. Ләкин мин аларны нәрсәдер өйрәтмәдем. Просто мин теге әзрәк этәргеч булып, менә шулай ит, син болай итмә, болай ит дип, менә шул шул формада гына, киңәшче формада гына ярдәм ярдәм рәхәтләнеп ярдәм итәм. Ә болай мәктәпләр үткәреп, ул, ну, не то, не то ул, не то. Димәк, сиңа сиңа язырга була инде директка. Ренат абый, менә шундый соравым бар. Безнең чөнки укучыларыбыз арасында теге кече мәктәп балалары да бар. Беренче сыйныф, икенче сыйныф. Алар инде бөтенесе блогер булам, блогер булам дип йөриләр, яме. Сиңа язсалар була инде. Ренат абый, ярдәм ит әле, менә шулай дип, син аларны кире какмыйсың. Әлбәттә, мин 99% җавап кешегә бирәм директта. Аны бөтен кеше белә, менә бүген ул темага мин пост язачакмын әле. Чөнки блогерның эше төшерүдә генә түгел бит, комментарий язуда, кешегә кешегә җавап бирүдә. Ул менә, ничек дип әйтим, опять-таки шул маркетингны укып, кеше ничек танылып китеп, это же как сарафанное радио. Син, мәсәлән, бер кешегә җавап бирдең, Ул өстәл янында утыра әтисе әнисе белән. Менә карагыз әле, татар малае язган идем, җавап бирде, нинди яхшы кеше икән дип. Ул мин аның белән беләсең ничек, приравниваю к тому, то, что, мәсәлән, урамда миңа кычкырып китәләр, Ринат, сәлам дип. Ә мин бер сүзсез узып китәм. Бу да шулай, директка миңа яздар сәлам дип. Барыбер кереп аңа сәлам дип язарга кирәк. Ул блогерның блогер шундый булырга тиеш дип уйлыйм. Менә чын блогер җавап бирергә тиеш бөтен язучыларына. Рәхмәт, бик зур. Бу инде беренче чиратта хөрмәт белән бәйле, минемчә. Әйе. Кеше сине хөрмәт итеп, синең битеңә кергән икән, сиңа нинди дә булса ут булса да куйган икән сторисыңа, хәзер бит инде ут куялар, йөрәк куялар. Шуңа да син йөрәк булса да куеп җибәрәсең. Инстаграмда андый функция бар, ул бик җайлы. Менә язалар икән миңа, мин аларга да җавап бирәчәкмен. Менә теге әйтегездер балаларга дип. Шуңа күрә рәхәтләнеп киңәш бирәм. Языгыз, әйе, киңәшләр ала аласыз. Һәм бушлай, шулай бит? Әлбәттә, бөтен чыгышларга, бөтен консультация мин гел әйтәм бушка, чөнки аны белмим кеше уйлый микән, нигәдер думает, кайдыр пригласили за деньги. Бер ул информация миңа уже кызык түгел, акчага бара икән. Ну, конечно, акчага минем чыгыш ясаган бар, но анда инде алар үзләре тәкъдим итәләр. Менә без сиңа барыбер түлибез дип, безгә теге, ну, как сказать, ты профессионал, ты пришел, ты рассказал, син үзең эшләдең, ул поэтапный эш иде, шуңа күрә без сиңа түлибез диделәр. Ә күбесе 100% бесплатно, чөнки чын күңелдән чыккан информация ул күңеллерәк, нежели за деньги. Ну, за деньги уже син ответственный. Әйтәм бит, анда поэтапный эш иде, аларны аннан соң алып барырга кирәк иде, курировать. Шуңа күрә ансы акчалы булды инде. Понятно. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур, Ренат. Беләсеңме, шундый конструктив, шундый э, структурированный дип әйтер идем мин аны, кыскача, сезнең белән Радия апаң дигән, синең поклонницалар яза инде монда, синең каршыларың. Вот, менә нәрсә кирәк, барысын да мин үзем сорадым кебек инде. Һәм төп нәрсә кирәк, шундый выжимка булды безнең. Бу бик шәп, сиңа шундый ачык булуың өчен бик зур рәхмәт. Барымыз бер туганыбыз, төрек ата, атамыздан хәятә килгәнебез. Төрекчә язалар, Төркиядән дип аңладым. Алар башта язганнар инде татарча беләбез дип. Төркчә. Аңлыйсыңдыр, әйме син? Әйе, әйе, мин укыдым инде аның язуын башта теге. Татарча сөйләшәбез, русча сөйләшмибез дип. Язды инде ул. Көннең Әйе. булса да ответ язасыз, рәхмәт дигән. Менә синең рәхмәтле караучыларың, рәхмәтле подписчикларың, рәхмәтле тыңлаучыларың сиңа хәзер бу рәхмәт әйтәләр. Э, дөресен генә әйткәндә, Ренат, э, мин синең блогың белән күптән түгел генә таныш. Мин беләм шундый блог булганын. Ләкин нәкъ менә аралашырга туры килмәде. Һәм мин инде чакырырга булгач, мин дә нәкъ күпчелек кебек уйладым. Әйтәм, тукта, бушка килер микән бу туры эфирга дип. Чынлап әйтәм, прямо вот чынлап әйтәм. И син теге җавап язгач, мин әйтәм, о, круто, реально җавап бирде. Чөнки бөтен кешеләр җавап бирми, дөрес әйтәсең. Әлбәттә, һәркемнең үз тормышы. Кемдер э, мәшгуль булырга мөмкин, кемдер күрмәскә мөмкин. Ул бит әле күренми дә, үтеп тә китә. Анда бит инде йөзләрчә э, җавап килсә сиңа, алай да булырга мөмкин. Ләкин син җавап бирдең, рәхмәт бик зур катнашканың өчен. Безнең вакытыбыз бетеп килә. Һәм инде без Салават күпере журналын инде сезгә бер-ике айдан укырга мөмкин булачак сезнең балагызга. Э, чөнки ул бара. Әйе, Салават күпере журналын шулай ук укырсыз, карарсыз. Бездә инде тормыш белән, заман белән бергә атлап барырга тырышабыз һәм укучыларыбызга да шушындый Инстаграмда да файдалы, киңәшле безнең әңгәмәбез өчен сиңа бик зур рәхмәт. Минемчә әле әти-әниләр дә сиңа яздырлар. Безне күп кенә әниләр карый, алар хәзер балаларын тәрбияләп, мәсәлән, декрет ялында утыралар. Һәм инде иң кулай вакыт, минемчә, блогерлыкка кереп китергә, яисә шушы SMM белгечлегенә ничектер яңа күнекмәләр булдыруга. Ә, миңа калса, моның буенча да сиңа язырга мөмкиндер, шулай бит? Бик дөрес, бик дөрес. Ә, менә мин бер сорау бирим әле. Менә э, э, элек бит инде без э, просмотрлар артыннан йөри дирик, әйме? Лайклар артыннан йөри, подписчиклар артыннан йөри дирик. Мин ул менә бер өч ел булгандыр ул минем. Хәзер соңгы ике елны мин аның артыннан йөрмим, чөнки мин беләм, барыбер татар кешесе татар э, дөньясы белән кызыксынган кеше, әйме теге милләт белән кызык, кызыксынган кеше минем турында барыбер белә. Менә сезнең кебек. Кайдыр ишеткән бар, кайдыр күргән бар, ләкин язылмаган. Менә э, сорау мин нинди хәзер сезгә нигәдер сорау бирәсе килә. Сез бит күзәтеп бардыгыз, менә бәлки бер ай күзәтеп баргансыздыр. Мин тормыштан шундый ук менә хәзер ничек сезнең белән аралашам, менә видеоларда Ничек? Или Шундый ук, абсолютно шундый ук. Беләсеңме, миңа калса, синең шундый ук булуың, менә син дөрес әйтәсең. Бик шәп әйбер бу, мин фикер, бу фикерне үземә дә алачакмын. Синең җавап, сорауга җавап бирүеңнән башлана синең шундый ук булуың. То есть вот как только син җавап бирәсең, директка язган э, сообщениега, әйме, язган хәбәргә, все, менә шул моментта син шундый ук. Чөнки син тере, син живой, то есть син бар, синең анда ниндидер бер SMM администратор утырмый. Ә бит алай да булырга мөмкин. Аның бер нәрсәсе дә юк, бу начар әйбер түгел. Чөнки күп кенә танылган кешеләр чыннан да җитешмиләр һәм үзләренә администратор алалар. Ләкин инде администраторның язуы белән блог хуҗасының язуы аерыла ул. Һәм менә син шул моменттан ук шундый ук булдың. Һәм эфирда да нәкъ шундый. Шуңа күрә сиңа бик зур рәхмәт ихлас булуың өчен. Бу минемчә бүгенге көндә иң сирәк очрый торган э, сыйфатларның берсе. Э, бу бәлки начар да түгелдер, име, бәлки аның заманасы шундыйдыр хәзер. Белмим, ансы турында әйтә алмыйм. Ләкин сиңа менә нәкъ эчкерсез ихлас булуың өчен рәхмәт. Шундый булып кал. Менә безгә монда кешеләр дә язалар, сиңа инде бу күбрәк эфирга чыгыгыз, көтәбез, югалтабыз сезне дигәннәр. Теге кеше Казахстаннан булып чыкты. Э, әйе, ул язды шулай. Баш шәһре Оренбург. Оренбургта туган булган, димәк, хәзер Казахстанда яши. Э, димәк, синең блогың инде читтә бөтен илләргә сибелгән татарларны да берләштерә. Минемчә, бу шундый шактый җаваплы һәм бик изге эш дип әйтер идем. Шуңа күрә уңышлар. Алга таба. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт туры эфирыгыз өчен. Дусларым, матурларым, рәхмәт туры эфир өчен. Әйе, туры эфирга тагын күбрәк чык дип әйткәннәр. Шуңа күрә, Ренат, син онытма инде үзеңнең подписчикларыңны. Э, бездән башка да үзләре туры эфирга чыгып кала. Менә минем белән килешерсез, барыбер туры эфир, э, менә ярты сәгать 40 минут сөйләшәсез, сөйләшәбез, барыбер энергияне ала, барыбер. Әлбәттә. Э, әйе, шуңа күрә элек гел туры эфирга чыга идек. Хәзер ничектер шул менә без бит әле чирләп чирләп тә алдык шул пандемия дә булгач ничектер э, фикерләр дә үзгәрде шуңа күрә бәлки менә бу туры эфирдан соң күбрәк чыгырмын күбрәк аралашырмын именно онлайн офлайн аралашам мин язуын былай тоже күңелле мхм ярар Руса алмаса алтындан татар булар. Әйе, татар безнең флагны җибәргәннәр. Бу синең бик сине күзәтеп бара торган бик актив подписчигыбыз бүгенге туры эфирның. Рәхмәт бик зур барыгызга да, барлык катнашучыларга да, барлык сораулар язганнарга да бик зур рәхмәт. Чыннан да безнең вакыт кысанрак, чөнки вакыт иң кыйммәтле әйбер бүгенге тормышта. Шуңа күрә, Ринат, бик зур рәхмәт. Сәлам, хәлләр ничек, Ринат абый дигәннәр. Рәхмәт. Фәрит. Киләсе очрашуларга кадәр. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Рәхмәт бик зур. Пока-пока. Сау булыгыз.